أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Bizning köpübüz özübizni Allahu Teala'ga ышанучы дип күрсәтәбез һәм таныйбыз. Алла сакласын, Аллага тапшырдым дип сөйләшәбез. Я булмаса, Аллаһы Теалa'га ышанмыйча булмый инде. Аллаһы Теала безнең хисап бирүче, Аллаһы Теала безне күреп торучы дип әйтәбез. Менә әгәр дә рәсми статистикага карасак, татар кешеләренең 50-гә якын проценты үзләрен мөселман дип атаганнар. Димәк, Аллага ышанучылар дип. Ләкин шул ук вакытта татар халкының 4% намаз укый. Димәк, күп кенә кешеләр Аллага ышану белән Аллаһы Теаланың кушканнарын үтәүне бер дип аңламыйлар. Я булмаса киресенчә, булар бер-берсенә бәйле түгел, яки булар бер-берсе булмаса да яши ала дигән фикердә торалар. Чөнки күп кешедән ишетергә туры килә. Мин намаз укыйм, Аллага ышанам. Бу гадәти әйбер. Ләкин мин Аллага ышанам, ләкин намаз укымыйм. Аллаһы Теаланы таныйм, ләкин намаз уку бик үк кирәк түгел. Я булмаса соңрак укырмын. Әле иртә, әле эшлим, әле һәм башка шундый фикерләрне әйтүче кешеләр бар. Нишләргә соң? Моңа ачыклык кертеп китәргә кирәк. Мәсәлән, мөхтәрәм кардәшләр, минем үземә шәхсән шулай дип әйткәндә, мин Аллага ышанам, ләкин намаз укымыйм дигәндә, мин әйтәм булай әйтәм, җәмәгать. Әгәр дә Аллага ышанып намаз укымыйбыз икән, димәк, біз Аллаһы Теала шушы дөньяны барлыкка китергән, мине барлыкка китергән, бөтен нәрсәне дә барлыкка китергән икәнен ышанабыз, беләбез. Ләкин шушыны китергән өчен һәм биргән өчен рәхмәт әйтергә теләмәгән булып чыгабыз. Менә аермасы шунда. Һәм шуның өчен мин әйтәм, җәмәгать, әгәр дә намаз укыйсыгыз килми икән, әйтегез булай әйтәбез. Кайчан басырга телисез намазга? Пенсияга чыккач. Яхшы. Пенсияга кадәр Аллаһы Теала биргән әйберләрдән баш тартып торыгыз. Без бит кибеткә кергәч, мәсәлән, әйдә мин ипи алып торыйм әле, кефирлар алып торыйм әле, 40 елдан түләрмен дип әйтмибез бит. Без акча бирәбез башта, аннан соң гына безгә теләгән әйберебезне бирәләр. Менә гыйбадәтләр белән дә, мөхтәрәм кардәшләр, шулайрак. Аллаһы Теаланы таныйбыз икән инде, бик кыдрәтле Алла итеп. Үзебезнең Аллабыз итеп, без аның кыллары итеп. Димәк, Аллаһы Теала кушканнарны да без үтибез. Монда икенче мисалларны китерергә була. Мәсәлән, хуҗа, эштәге хуҗа, директор, генеральный директор мәсәлән. Син аңа әйтәсең, фәлән-фәләнич. Мин сине ихтирам итәм. Мин сине хөрмәтлим, син зур дәрәҗәле кеше, бик акыллы, хикмәтле, бик юмарт. Ләкин ачуланмасагыз, мин бүгенге көннән эшкә чыкмыйм, эшләмим. Сез үз чиратында миңа акчаны карточкама салып торырсыз инде. Мин аны айга бер тапкыр алып торырмын дисең. Менә шушындый фикердә булу, мөхтәрәм кардәшләр, дөресме? Әлбәттә юк. Шулай булгач, Аллаһы Теаланы да таныйбыз икән, һәм аның кушканнарын үтәү дә ул нормаль гадәти әйбер. Ул гайри табигый әйбер түгел. Ул бер-берсеннән чыга торган әйбер. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллага ышанам дигәч, аны таныйм дигәч, без инде Аллаһы Теаланың кушканнарын үтәсәк, тануыбызны дәлиллибез. Үтәмибез икән, кызганычка каршы сүзләребездә шик барлыкка килергә мөмкин. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.